Безнең сәяхәт төрле вакыйгаларны үз эченә алды. Свердловск өлкәсенең Серов шәһәрендә Төньяк идарә округының татар оешмалары җитәкчеләре җыелды. Алар татар җыены 2021 Серов шәһәр округы татарларының җыенында катнашты. Очрашулар исә Үзәк шәһәр балалар китапханәсендә башланып китте. Милләттәшләребезгә киләчәктә Муса Җәлилгә куелачак һәйкәл тапшырылды. Очрашуда бөтен Россиядән җыелган төбәк тарихын өйрәнүчеләр дә катнашты, чыгышлар ясадылар. И буквально в этом сборнике напоминается о том, что мы, будучи студентами университета, еще в 1984 году побывали на местах боев Второй ударной армии, до сих пор туда ездили, и нашли там, самое главное, обстановку той самой редакции газеты «Отвага», в которой и воевал Муса Джалиль, и где он попал в плен в 1942 году. Муса Җәлил исеменә бәйле чыгышлар күп булды. Көне шундый иде. 5000 татар гомер иткән калада озакламый Муса Җәлил һәйкәле куелачак. Ә менә әлеге үзәк балалар китапханәсе аның исемен йөртәчәк. Муса Җәлил турында минем кайнатам мәрхүм Волхов фронтында әсирлеккә эләккән һәм алар белән бергә лагерьда булган иде. Ул әйтеп киткән иде, үлгәнче инде. Әле ачыласы нәрсәләр бик күп булачак. Җәлил һәм җәлилчеләр турында. Әле күп яңалыклар белерсез дигән иде. Менә шул яңалыкларны көннәр үткән саен белүемә мин гаять шат һәм ничек дип әйтим, Муса Җәлил турында бик күп яңалыклар алып китәм мин моннан. Без инде татарны тарих белән таныштырасыбыз килә, танышып китәсебез килә, алда планнар корабыз. Икенчедән инде җан исәпне дә онытмыйбыз, ул да кирәк. Чөнки халыкка аңлатмыйча без татар икәнне, без татар телен өйрәнергә кирәк икәнне, балаларга әйтергә без татар дип. Шул менә безнең төп нәтиҗә. И Алла бирсә, бер елдан без Урал регионында төбәкчеләр форумы үткәрергә уйлыйбыз. Мин аны алып барам, без Башкортстанда булдык, Свердловск өлкәсендә булдык, менә хәзер берничә көн эчә булабыз. Шадринская килеп чыгабыз районга һәм Чиләбе өлкәсен бик каты 4-5 районны үтеп чыгарга уйлыйбыз. Авыллар белән сөйләшергә безнең көтәләр, бик матур булачак. Составта безнең беренчедән төбәкчеләр, алар җырлый да, бии дә, сөйли дә, язучылары да бар, журналистлары да бар. Без Татар-информның кешеләрен алдык үзебез белән һәм газетләргә язачакбыз һәм монда сөйләшүләр бара. Проект бик уңышлы бара. Очрашып, сөйләшеп, халык санын алып баруда дөрес эшләү турында әңгәмәләр алып бардык. Инде шушы җирлектә яшәгән милләттәшләребез язмышына күчик. Билгеле тарих аркылы. Бу урында без төбәкчеләргә мөрәҗәгать иттек. Серов шәһәре 1894 елны барлыкка килә. Монда тимер катламы табалар һәм шушында металлургия заводлары төзиләр. Һәм инде монда үсеш бигрәк тә дәвам итә 30 елларда. Яңа совет иленә тимер кирәк була һәм шушында кешеләрне күчерү өчен репрессияләр башлана. Менә безнең үзебезнең авылдан гына менә шушы Саров, элекке Надеждин инде ул, Сарана, безнең авылда минем үземнең дәген бабамның әти-әниләрен шушы төбәккә куалар. Монда бик күп татарлар киләләр шул 30-37 елгы репрессия чорында. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Серов шәһәре, Свердловск өлкәсе.